الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قدرلы тамашачылар. Эфирда Әлифба Qur'an уку сабаклары тапшыруы. Без сезнең белән Qur'ани Кәрим китабын укырга өйрәнүебезне дәвам итәбез. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең бер хадисендә булай дигән: Qur'анны яттан укуның әҗере 1000 дәрәҗә, ә китаптан карап уку әҗер-савапны 2000 дәрәҗәгә кадәр арттыра. Аллаһ Тәгалә барчабызны да Qur'ан укучылардан итсә иде һәм әҗер-савапларын арттырып бирсә иде дигән хәерле догада дәресебезне башлап җибәрәбез. Белүебезчә, гарәп телендәге сузык авазлар кыска һәм озын була. Озын сузык барлыкка килер өчен фәтхәле хәрефкә әлиф, кәсрәлегә я, даммәле хәрефкә вау ялганырга тиеш. Мәсәлән, та, ти, ту. Кайбер ишракларда әлиф, вау һәм я хәрефләре тиешле хәрәкәләргә ялганмаса да озын сузык хасил булырга мөмкин. Мондый сузу язылышта булмаган, әмма укылырга тиешле хәреф ярдәмендә барлыкка килә. Шундый хәреф гарәпчә муқаддара дип атала. Муқаддара сүзе гарәпчәдән фараз кылына торган, подразумеваемый, предполагаемый дип тә тәрҗемә ителә. Муқаддара хәрефләре белән бәйле булган сузулар өчәү. Беренчесе әлиф муқаддара. Әлиф муқаддара ул язылышта булмаган, әмма укылырга тиешле яшерен әлиф. Казан басмасындагы Qur'анда ул вертикаль фәтхә белән билгеләнә. Залика, залика. Исхақу, исхақу. Гарәп басмасында фәтхә бастырылмый, ләкин муқаддара әлифне белдерер өчен янәшә кечкенә әлиф куела. Залика, залика. Исхақу, исхақу. Сузу мондый ишракларда 2 хәрәкә микъдарында булырга тиеш. Икенчесе я муқаддара. Я муқаддара ул язылышта булмаган, әмма укылырга тиешле яшерен я. Qur'анның Казан басмасында ул вертикаль кәсрә белән билгеләнә. Бихи, бихи. Биамрихи, биамрихи. Гарәп басмасында кәсрә бастырылмый, ләкин муқаддара яна белдерер өчен янәшә өстәмә каллиграфик усул белән ясалган кечкенә я хәрефе куела. Бихи, бихи. Биамрихи, биамрихи. 2 хәрәкә микъдарында сузарга кирәк. И
Һәм инде өченчесе вау муқаддара. Вау муқаддара ул язылышта булмаган, әмма укылырга тиешле яшерен вау. Казан басмасында ул зур, калын дамма белән билгеләнә. Ләһу, ләһу, мәлүһу, мәлүһу. Гарәп басмасында дамма билгесе зурайтылмый. Ләкин янәшә даммага охшаш булган кечкенә вау хәрефе куела. Ләһу, ләһу, мәлүһу, мәлүһу. Китерелгән мисалларда сузу шулай ук ике хәрәкә микъдарында у дип укыла. Шулай итеп, муқаддара, ягъни яшерен хәрефләр язылышта юк, ләкин укылышта бар. Бу гарәп теле грамматикасының һәм тәҗвид фәненең бер үзенчәлеге. Әйдәгез, муқаддара хәрефләрен сүзләр эчендә укып карыйк. Беренче мисал әлиф һәм аның өстендә әлиф муқаддара. Димәк, дип ике микъдар сузып укыйбыз. Киләсе мисал иләһә, иләһә. Алга таба мәлики, мәлики. Русулиһи, русулиһи. Сүзнең азагында я муқаддараны күрәбез. Ул ике микъдар сузыла. Русулиһи. Зәүҗәһу, зәүҗәһу. Азакта вау муқаддара. Шулай ук ике микъдар сузабыз. Зәүҗәһу. Яқрауна, яқрауна. Әлеге сүздә дә вау муқаддара килә. Әмма ихтибарлы булыгыз, хәмзә астындагы вау хәрефе укылмый. Чөнки ул хәмзәнең ас куймасы булып хезмәт итә. Ә хәмзә өстендәге дамма ике хәрәкә микъдарында сузыла. Яқрауна. Киләсе сүз ютиқунаһу, ютиқунаһу. Киләсе темага күчәбез. Язылышта булып, үз сыйфатында укылмый торган хәрефләр. Я һәм вау алифия. Әлеге күренеш айырым очракларда озын сузык фәтхәле хәрефкә я яки вау хәрефе ялгану ярдәмендә хасил булырга мөмкин. Шушы я һәм вау биредә алиф вазифасын үтиләр. Шуңа күрә алар алифия дип аталалар. Укылышта әлеге хәрефләр үз асылында, ягъни я һәм вау буларак түгел, алиф сыйфатында яңгырый. Шуңа күрә аларны язылышта булган, ләкин үз сыйфатында укылмый торган я һәм укылмый торган вау дип атыйлар. Я алифия. Я алифия,
язуда я хәрефе булып килсә дә, укуда әлиф кебек укыла торган хәреф. Ул сузылырга тиешле фәтхәле хәрефкә ялганып, әлиф функциясын башкара. Мәсәлән, илә, илә, муса, муса, әлһәкуму, әлһәкуму. Вау әлифия. Вау әлифия ул язуда вау хәрефе булып килсә дә, укуда әлиф кебек укыла торган хәреф. Ул сузылырга тиешле фәтхәле хәрефкә ялганып, әлиф вазифасын башкара. Мәсәлән, зәкәтун, зәкәтун, салатун, салатун, хаятун, хаятун. Искәрмәләр. Я һәм вау әлифияне хәрәкәсез булудан һәм вертикаль фәтхәле хәрефтән соң килүләреннән танып була. Шушы я яки вау хәрефләренең язылышта булуы гарәп теле грамматикасы белән бәйле. Төзелешендә я яки вау әлифия хәрефләре булган сүзләр төрләнгәндә, әйтик, сан буенча әлеге я һәм вау ниндидер хәрәкә билгене кабул итәргә мөмкин. Бу вакытта алар асылларына кайтып, үз сыйфатларында укылырлар. Мәсәлән, илә, иләйһи, салатун, салаватун. Әйдәгез, я һәм вау әлифия кергән сүзләрне укып карыйк. Ихтибар экранга. Ә'лә, ә'лә. Күрәбез, әлеге сүзнең азагында я әлифия килгән. Ә'лә. Әл-хусна, әл-хусна. Дәссәһә, дәссәһә. Мәуләкум, мәуләкум. Ғадәтун, ғадәтун. Монда инде вау әлифия. Зәкәтун, зәкәтун. Лил юсра, лил юсра. Шуның белән, хөрмәтле укучылар, дәресебез ахырына якынлашты. Бүген без язылмаса да укыла торган хәрефләр, ягъни әлиф, вау һәм я муқаддара белән язылышта булып, үз сыйфатында укылмый торган хәрефләрне, ягъни вау һәм я әлифияләрне өйрәндек. Әлеге гап-гади темаларны белмәү Коръән укуда күп ялгышлыкларга китерергә мөмкин. Шуңа күрә инде сез хәзер алган белемнәрегезне кулланып, Коръәнне әкрен генә укый торыгыз. Моңарча хаталы укыган булсагыз, ул хаталарны
төзәтә барыгыз. Уңышлар сезгә. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.